Ришат, менә бу проектның максаты, талантлы башкаручылар һәм татар эстрадасы авторларына күп яклы мөмкинлекләр ачу диелгән. Менә сезгә, яшь җырчыга, бу премияне алу нинди дә булса мөмкинлекләр ачамы? Әлбәттә ача. Бу җырчы өчен бик зур мөмкинчелек үзен күрсәтергә һәм шушы концертта бөтен дөньядагы яшәүче татарлар сине карый бит инде һәм шушы синең чыгышыңнан күп нәрсә тора. Тамашачылар сине шушы проект аша күреп калырга мөмкин. Үз тамашачы үзе үз җырчысын табырга мөмкинчелек бар. Һәм инде бу минем миңа калса бик җаваплы һәм инде монда бит инде тере тавышка җырлау һәм шуңа шуңа карата да миңа калса бу бик кирәкле һәм зур үзеңнең талантыңны күрсәтергә бирә торган бер конкурс дип әйтәсем килә. Ришат, бу кайсы җырың сайлап алынды синең һәм ни өчен нәкъ шушы җыр? Бүгенге эстраданы карап килгәндә, күзәтеп барсак, бик күп соңгы арада җиңел җырлар инде алар, поп-музыка дип әйтик. Миңа калса, бу бик дә дөрес түгел. Үзебезнең милли җырларыбызны, халык җырларыбызны, гомумән, вокал яклап авыр җырлары җырланмый башланды соңгы ара. Чөнки тамашачылар җиңел җырны ярата дип әйтсәк, ул зур хата, минемчә. Шуңа карата быел, быелны бу милли музыкаль премиясенә мин уйлыйм, вокал яклап нинди дә булса бер авыррак җыр һәм кызыклырак та булсын. Һәм, әлбәттә, безнең татар сәнгатебезне бөтенләй поп стиленә бетерергә, төшерергә дип әйтәсем килә. Тиеш түгелбез. Шуңа күрә мин быелны бәлки берәр халык җырын яки берәр классик әсәр, бәлки Исеңдәме дигән Гөлназ Закирова көенә, Венер Фәттахов сүзләренә дигән җырны алып чыгарга уйлыйм. Ришат, синең сәнгать советы белән нинди дә булса проблемалар булганы бармы? Радионың сәнгать советы. Әлбәттә, минем күп очракта сүзләр белән худсоветны җырлар үтмәгән чаклар булды. Сүзләр белән бәйле инде. Безнең, мин Башкортстанда туып үскәч, чак кына безнең татар телләребез, диалектлар буталган диясем килә. Әйтик, беренче елларны Тыңлач сандугач җыр белән мин радиога барып кергәч, худсовет шул сүзгә бәйләнделәр, ич дигән сүз безгем Гомумән, бездә алай дип сөйләшмиләр дип, бездә андый сүзләр юк дип бәйләнүчеләр булды. Бер ара ул җырны үткәрми тордылар, но соңыннан инде тамашачылар соравы буенча инде шушы җыр кереп китте. Әйтик, менә соңгы җырларга килгәндә, минем әнием язган сүзләргә шулай худсовет үткәрмәде дисәм була беренче вакытны, чөнки язып куйдым кыя ташка дигән булырга тиеш, ә бездә инде Башкортстанда ул сүз шул ук диалект белән бәйле, ул кая ташка дип җырланды инде. Һәм бу җырны минем миңа худсовет яңадан язырга кушты һәм мин яңадан яздырып инде башка вариантны китереп бирдем. Һәм мин худсовет белән килешәм. Бу худсоветка килгәндә мин әйтәсем килә, ул тагы да сыйфатлырак булсын иде. Тагы да таләпчәнрәк булсын иде җырчыларга килгәндә. Чөнки миңа калса, шундый булмаса, безнең татар сәнгате берничек тә үсәлми. Ул вокалга, беренче очракта вокалга бик Максат вокалны тикшерү өстендә барырга тиеш. Чөнки җырлый алган җырчылар җырламыйлар, җырлый алмаганнар акча түләп инде бүгенге көндә көне-төне радиодан зомбиру итәләр дисәк тә була. Ришат, син әле чагыштырмача эстрадада бит инде бик каты күптәнге кеше түгел, әйе. Менә син шулай да эстраданың тенденциясен тоясыңмы? Бүгенге шоу-бизнесның ничек булуын, ничек булырга тиешлеген? Син аны хәзер аңлап бетерәсеңме, җырларны дөрес сайлау өчен әйтик? Мин бик каты күзәтеп барам. Шушы шоу-бизнес эчендә үзем дә кайныйм. Шуны әйтә алам, менә җырчылар бик җиңел юл сайлыйлар. Соңгы ел аларда, әйтик, Попса стилендә инде, әлбәттә, ул жанр шулай ук кирәк һәрбер җырчы өчен. Гомумән, миңа да, мин үземдә дә, гомумән, яшьләр өчен дә үзем дә яратам ул жанрны. Поп стиле дип әйт, популяр булган стиль әйтик. Но шулай да җырчыларның берсе дә авыр юлны сайламыйлар. Бары тик шушы җиңел якны гына карыйлар. Җиңел генә чыгып, фонограммага җырлап, алкышларны җыеп, шуның белән генә канәгать булу, минемчә, дөрес түгел. Менә мин үземнең репертуарда авыр җырларны да сайларга тырышам, чөнки тамашачылар андый җырларны тыңламый дисәк, бу бик зур хата, чөнки тамашачылар андый җырларны аеруча яраталар, тыңлыйлар. Һәм шуны әйтә алам, Россиянең бөтен зур шәһәрләрен йөреп чыктык һәм инде күбрәк өстенкелек бирәләр шундый сүзләрендә мәгънә булган, көендә көй булган җырларга өстенкелек бирәләр тамашачылар. Һәм инде менә үземнең коллегаларыма килгәндә дә шуны әйтәсем килә, безнең сәнгатебезне бөтенләй попсага әйләндереп бетермәсәк иде. Гөлшат, син хәзер уже үз стилеңне тапкан һәм үз юнәлешеңне билгеләгән җырчымы, әллә син нинди дә булса гомумән бөтенләй яңа образда да күрергә мөмкинбезме? Мин мин һаман да үзем өстендә эшлим, әлбәттә. Ниндидер бөтенләй яңа образ кертәм дип мин әйтә алмыйм. Безнең халыкка, гомумән, тамашачылар, алар сизәләр күңелдә булган хисне. Шушы хисне Ничә ел җиткерә алам, тамашачылар ана шуны тоячак һәм тамашачылар беркайчан да чын сәнгатьтән аерылмас дип уйлыйм. Алар алар аны бик нык сизәләр. Һәм инде менә шушы шушы якны онытмаска кирәк, чөнки җырның моңын югалтмаска кирәк. Синең өчен хәзер иң авыр проблема нәрсә булып тора, әйтик, концертлар оештырумы, җыр табумы? Алар нинди, нинди проблема? Бүгенге көндә проблемалар, Аллага шөкер, җитеп тора. Чөнки алар булмаса, эш алга бармый. Кеше туктала, ниндидер үсеш туктала. Мин үзем өстендә бик каты эш эшлим. Һәм инде җырны аны күпме эзләсәң дә тапмаска мөмкин. Ул җыр үзе таба җырчысын. Кирәк булса, менә без махсус композиторларга барып мөрәҗәгать итәбез. Безгә шушындыйрак җыр кирәк. Ну, ул җырны ул менә әйбер сатып алган кебек кенә булмый. Гомумән, җыр үзе җырчысын таба һәм шул вакытта гына ул ниндидер халык күңеленә кереп китә ала. Концертларга килгәндә, инде оештыру мәсьәләләренә килгәндә, миңа калса бүгенге көндә бик җиңел дә түгел, но шулай да тамашачылар концертка йөриләр, игътибар бик зур. Бүгенге көндә. Һәм, әмма дә ләкин күпмегә барыр, мин асын әйтә алмыйм, Ходай Тәгалә генә белә ансын. Уйлавымча инде, күпме тырышасың инде, шул тырышканыңа карап, концертның оештыруы да шунда күренә инде аның. Традицион соңгы сорау, алдагы планнар? Киләчәккә планнар безнең Яңа җырлар өстендә эшлибез, яңа клиплар төшерергә сыйфатлы җырлар, сыйфатлы клиплар турында сүз бара. Бәлки алар күп тә булмас, бер, ике, өч штук. Алай бирсә инде җәйгә калды барсы да. Кыш көне төшерү бик актуаль түгел. Темалары да туры килми җырларга. Һәм инде киләчәктә һаман да үсергә дә и Камилләшергә, вокал өстендә эшләргә, имидж өстендә эшләргә, һаман тамашачылар өчен нинди дә булса яңалык күрсәтергә.